Хәкимова Гүзәлия Илдар кызы, Ташкичү мәктәбендә эшлим. Менә узган елдан бирле инде шушындый чиләкләр үрүгә кызыксындым, шуның белән кызыксындым да, интернеттан җепләрен алдырып, кибеттән шушындый 12 литрлы чиләкләр алып, шушылай итеп горшоклар, чәчәк үстерү өчен горшоклар үрә башладым. Бу горшоклар үрергә бик күңелле, кул эше буларак та һәм күңелгә ятышлы үзеңнең горшокларыңны, чиләкләреңне күрше тирәләр сатып алгач, мәктәпләр сатып алгач, сатуга дип эшлим инде. Менә аларда матур гөлләр, чәчәкләр үсеп утырганны күрү бик күңелгә ятышлы, бик рәхәт инде. Һәм күпмедән сатасыз инде? 900 мең сум шулай итеп сатып барабыз инде. Һәркемнең кесәсенә карап. Бүген алучылар булдымы? Бүген алучылар булды. Чиләкләрне чиләк саттык инде. Ул алган чиләкләрне бик теләп. Бигрәк тә кемнәр ала? Бигрәк тә яшьрәк ханымнар алалар инде. Алар чәчәк үстерү белән, гөл үстерү белән шөгыльләнә торганнардыр дип уйлыйм. Шундыйлар ала.